dostlar, Ябалак малайның китапханәдәге маҗаралары сәхифәсен башлыйбыз. Бүген без сезнең белән Салават күпер журналының 4нче яңа саны белән танышырбыз. Әйдә, Акбай, өйрән син, арт аягың белән тор. Аuma, туп-туры тор. Төз утыр, яхшы утыр. Белмим инде, ник тыңламыйдыр бу Акбай мине? Мине генә түгел, үзенең хуҗасы Айдар исемле малайны да тыңламый әле ул. Ул күрмәгәндә чыккан да киткән. Опа! Син дә күрмәдеңме ул тыңлаусыз Акбайны? Ябалак малай, сүз аңлавымча, бөек шагыйребез Габдулла Тукайның кызыклы шәгырь исемле шигырендәге Акбай турында бара. Дуслар, Салават күперенең бу саны Габдулла Тукайның 105 еллыгына багышлана. Кечкенә пуштан бөек Тукай булган шул ул. Бәләкәйдән үк нинди генә авырлыклар күрмәгән. Ярый инде юлында яхшы кешеләр күп очрап, аңа ярдәм иткәннәр, тәрбияләгәннәр, яратканнар. Апуш бала чактан ук халык улы булып үскән. Шуңа бит аның шигырьләре дә, әкиятләре дә безнең күңелләребездә яши. Ябалак малай, бик матур итеп әйттең Тукайыбыз турында. Безнең Акбай югалмаган. Ул су анасы белән инеш чистарткан. Дуслар, сез су анасының алтын тарагын табырга ярдәм итегез инде, яме? Сулыкларда нәрсә булырга тиеш түгел, шул биремне дә үтәрсез. Җитез дә инде безнең Акбай. Бара торгач, ташбака белән куянны очраткан бит. Әле җитмәсә, аларның йөгерү ярышында да катнашкан кызлар һәм малайлар. Сезгә дә бирем бар. Ташбака рәсемен соннарга туры килгән төсләргә буярга кирәк. Ябыштыргычларны да кирәкле урыннарга ябыштырып куярга онытмагыз. Нәкъ менә мин уйлаганча булып чыкты. Урманда чаба бирә торгачтан, безнең Акбай адашты. Ярый, әле куркып елап утырганда, Тукай шигыренең күбәләге очып килде дә, Маймайга кайту юлын күрсәтте. Балалар, аңлагансыздыр инде, әтигә нигезләрдән башка урманнарга барып бирергә ярамый. Өегездә Салават күперен укысагыз, 1000 өлеш яхшырак булыр. Күбәләккә багышланган биремне дә үтәрсез. Без бүген минем урмандагы дусларым белән күңелле әлифба сәхифәсендәге Е һәм Ж хәрефләрен өйрәндек. Бу хәрефләргә башланган сүзләр әйттек. Ябыштыргычлар арасыннан Е һәм Ж хәрефенә башланган рәсемнәргә ябыштыру биремен минем дусларым бигрәк яратып эшли инде. Койрыклы дустым сәхифәсендә нинди генә кызыклы рәсемнәр юк. Песиләр дисеңме, атлар, этләр, барысы да бар. Балалар үзләре дә Тукай әкиятендәге геройларны бик матур итеп ясаганнар. Шунсы сөендерә. Кызлар һәм малайлар безнең шагыйребезнең иҗатын беләләр һәм яраталар. Дуслар, әйдәгез хәзер бергәләшеп Габдулла Тукай шигырене халык көй язган туган теленә җырлыйбыз. Туган тел, ни матур тел, әткәмән кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Сау булыгыз, кадерле дуслар. Салават күперен укыгыз, чөнки